Конференцияның пленар утырышы юбилейларын билгеләп үтүче лайыклы ялга китүче педагогларны хөрмәтләүдән башланды. 17 ветеранга быел алмашка 5 яшь белгеч кайтты. Аларның берсе гимназиядә физика укытачак, берсе баланлы мәктәбенә инглиз теле укытучысы итеп билгеләнгән, өчесе район үзәгендәге Күбәләк балалар бакчасында тәрбияче булып эшләячәк. Елабужский институт Казанского федерального университета бетердем. Быелны Мөслим гимназиясына кайтачакмын, физика һәм математика укытырга. Минем семьяда әбекәй укытучы иде, Әлфия апа ул Тойгилдә укытты. Татар теле һәм әдәбиятны. Мин практиканы үттем, берсе Мөслим гимназиясендә, икенче практика мин булды Татарстан мәктәбендә, чөнки мен даже физиканы бер ел укыттым инде. Мин укыдым Елабугда и Татарстанда укыттым да. Башлангыч мәктәбендә автомобильләштерү түгәрәге алып барам. Без анда күбрәк инде кечкенә балалар белән башта конструкторлар белән эшлибез. Балалар бакчасында безгә килеп кушыла инде. Алар да конструкторлар белән эшлиләр һәм шуннан инде үзләре нидә булса төзергә өйрәнә башлыйлар. Аннары теләге булган балалар инде безнең тарталалар уйлап табу буенча аларга мин кайберләренә киңәш бирәм, кайберләренә киңәш бирмәгән очракта да апа безгә менә шушындый әйбер кирәк иде бит өйдә диеп, үзләре килеп сорыйлар инде. Әйдәгез балалар, әйдәгез проектны төзеп карыйбыз, уйлап карыйбыз, бу әйберне ясап буламы икән, нинди материаллар кирәк микән дип уйлыйбыз. Балалар үзләре дә тәкъдим итәләр. Район мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хәбибуллинаның доклады муниципаль мәгариф системасы үсешенә багышланды. Җитәкче узган уку елына җентекле анализ ясады, алдагы чорга конкрет бурычлар билгеләде. Яршаулы дәүләт педагогия университетының өстәмә һөнәри белем бирү институты методисты Елена Гыймазова яңартылган стандартлар белән таныштырды. Башлангыч сыйныфлар укытучылары Зөлфия Галимарданова һәм Алсу Зиязова чыгыш ясауның үзенчәлекле ысулын файдаланды. Залда утыручылар укучы сыйфатында аларның эш алымнарын практикада күрсәтүдә катнашты. Гимназия укытучысы Айрат Шарифуллин киңәшмәнең темасын тулырак ачып, гимназиядә цифрлаштыру барышы хакында сөйләде. Республика мәгариф һәм фән министрлыгының милли мәгариф бүлеге әйдәүче консультанты Лилия Сәхбиева Мөслим районы өчен узган уку елы уңышлы булды дип билгеләп үтте һәм милли мәгариф өлкәсендәге уңышларны да аз сызыклады. Министрлык вәкиле яңа уку елында булачак яңалыкларга тукталды. Туган телне укыту һәм үстерү буенча Мөслим районы укытучылары республикада әйдәп баручыларда. Татар теле һәм әдәбияты укытучыларының методик берләшмәсе республика укытучыларына үрнәк булып тора. Татар теле һәм әдәбиятыннан электрон дәресләр кулланмасын беренчеләрдән булып эшләгән һәм мәгарифне үстерү институтының иң яхшы кулланма дигән рецензия алган туган тел укытучылары хезмәт итә районда. Бүген дә укытучыдан да абруйлы һөнәр юк, диде район башлыгы Альберт Хужин. Ул мәгариф өлкәсенә зур ярдәм өчен республика җитәкчелегенә һәм фидакарь хезмәтләре өчен педагогларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Конференция үз эшен резолюция кабул итү белән төгәлләде. Соңыннан бер төркем хезмәткәрләргә республика һәм район дәрәҗәсендәге бүләкләр тапшырылды. Мөнира Арсланова, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.